Сугыш һәм тыл ветераннарын бүген Тинчурин театрына җыйдылар. Алар өчен зур концерт тамаша оештырылган. Сәхнә ветераннарына театр музеенда хәтер кичәсе үткәрелде. Сугыш чорында театр ничек яшәгән? Хәбәрчебез Ләйсән Вафина белеште. Сугыш башланган көнне күчмә театр Опас районында чыгыш ясый. Труппа Оршин мал аланы комедиясын куя. Әлбәттә, спектакльне эзләләр. Бер вакытта да спектакльләрне куймыйча тормыйлар. Күп кенә артистлар сугышка китсә дә, аларны алмаштырып, ирләрне дә хатын-кызлар уйнап, шулай итеп кичләрен спектакльләр куялар. Елына 245 спектакль куйган булалар. Көндүз инде алар кырда эшлиләр. Хәтер кичәсенә сәхнә ветераннары җыелган, күбесе сугыш чоры балалары. Күңелләрне тетрәндергеч хатирәләрен елмаю белән искә алалар. Шулай үләннән аш пешереп куйдылар да инде. Ике апам инде мине, әни без дүртәү идә. Алар ашыйлар, минем ашысы килми, ашамыйм мин, ашамыйм дип, ашак кили дип, тагы без мишәрләр шуңа күрә. Ашак кили минем, ашамыйм, өйләнне ашамыйм дип. Әни аптырагач, аннан соң бер бәрәңгене юрталый бирде, шуны кырып, кичкенә генә кружкага салып, шуны пешереп, шуны ашаткач, аннан соң әзрәк үләнне дә каптырттылар инде. Әтиләре турында горурланып сөйлиләр. Наил Шәйхетдиновның әтисе Шәмсетдин ага сапер булган. Исламия Махмутовныкы Сталинградтан яраланып кайта. Сугыштан яраланып кайттылар. Менә алар теге барсы да кайберләр белән нервлар белән кайттылар бит инде. Шул хәтле кычкырып, огонь, огонь дип йөри торганнар иде. Менә алар минем истемдә калган инде. Әтиемнең яралары үлгенче сакрадылар инде. Республиканың төрле районнарыннан 300-дән артык сугыш һәм тыл ветераннарын чакырып, зур хәйрия концерты да уздырдылар. Ләйсән Вафина, Лилия Минтубаева, Яңа гасыр каналы.